Быйыл Керәшен татарларының Питрау бәйрәме атна башына туры килүенә карамастан, Питрәш районы Ясуар авылында үткәрелгән бәйрәм меңләгән кеше җыйды. Мәйданда яши дә карты да рәхәтләнеп күңел ача. Питрәш район үзәге башлыгы һәм Керәшен җәмгыятенең җитәкчесе ярдәме белән оештырылган бәйрәмгә күрше авыл шәһәрләрдән килүчеләр бик күп. Алар арасында Керәшеннәрне генә түгел, төрле дин һәм милләт вәкилләрен күреп була. Татарда гадәти булган Сабан туена охшатып була бүгенге бәйрәмне. Аермасы әллә ни түгел. Мәсәлән, Сабан туенда капчык белән йөгерсәләр, Питрау бәйрәмендә гигант аяк киемен киеп йөгерүне кызык итеп тапканнар. Сабан туенда кашыкка йомырка салып йөгерсәләр, биредә арба тартып мәйдан буйлап йөгерәләр. Ә менә милли көрәшне үзгәрешләр урап узган, тик шулай да аермасы табылды. Җиңүчегә бүләккә тәкә түгел, ә холодильник биреләчәк. Ярышларга килгәндә кайберәүләр жюри әгъзалары объектив бәя бирми дип зарланып алды. Вак күңелсезләргә карамастан, халык кәефен төшерми. Konkursta bitinde sizin vatın kızlar arbanı alıp vardı. Başka okulun bitinde yigitleri de çıkkalanı. Siz kanagat mı? Kanagat tugul. Nişap kanagat buyuk. Bizim bir kişi tarttı, tügüler 3 katımız tarttı. Nişap kanagat buyuk yok. Бәйрәмнең төп өлешендә мәйданга Татарстанда популяр булган Фирдүс Тямаев чыгып кешеләрне җырлата да, биетә дә. Кайбер җырларын тәрҗемә итеп урысча да җырлап ала. Бәйрәм белән, ә менә ни өчен 12 июль Питрау көне дип атала икән? Мин шушы авылда туып үстем. Исемем Вера Павловна Малова. Шушы авыл егетенә кияүгә чыктым. Иремем Иван Романович. Ярар. Менә Питрау бәйрәме нишен Питрау дип атыйлар? Питрау бәйрәме элек бит Керәшен халкында ул яңгыр бәйрәме дип әйтәләр инде. Ничек дип әйтә аңлатмыйм. Ул Петра Павел дигән көнне аңлата. Шушы вакытта туган ир балаларга Павел Питер дип исем кушканнар элек. Менә Питрауга хәтлек Себеркә җыярга тиеш булган кеше мәтрүшкәләр җыярга, төрле үләннәрне җыеп киптергә тиеш булган. Питрауга хәтлек җыелган үләннәр бик шәфкатьле һәм сихәтле дип әйтим инде. Бу аша бөтен авырулардан. Урыс гадәтләрне беләсезме? Питраудамы? Менә бит Керәшеннәр икәнчә Питрау биткәч җәй бетә дип әйтәләр. Шуның өчен Керәшен халкы бөтен өчен шушы Питрау бәйрәменә хәтлек эшләп калдырырга тырыша инде. Пешән җыя. Пешәннәрне җыеп куябыз инде, утыннарны җарып куярга тиеш бөтенесендә.